җир ана дус куенында ит мәгистергән кыр хуҗалары, туган ялгызлар, илебезгә бөек җиңү яулаган батырларыбыз. Бөтен татар халкы республикада һәм районында яшәүчеләр өчен иң китеп калган һәм иң яраткан бәйрәмнәребезнең берсе күп еллар элек барлыкка килсә дә Сабан туе үзенең милли характерын саклап калды. Шул ук вакытта ул тынычлык, бер-беренә ихтирам идеалларын да үз эченә ала. Тагын бер мәртәбә барыгызны да бөек бәйрәмебез Сабан туй белән котлыйм. Сабан туйларыбызның саны да юк. Сабан туйларыбызның яшен дә беркем белмей. Бәйрәм белән, кадерле якташлар. Ровно. Ровно, ровно, майлабы секретно. Подаем, подаем, поехали, поехали, поехали. Ровно. Хөрмәтле кунаклар, старт бирелде. Яштагы йорттагы арасында ул да булса Фарлеп дигән айгыр. Бик матур кереш бара. Ике чемпион. Беренче урынга керешәләр. 70 килограмм хәлле. Менә. Ана. Мен дә матур барасы. Марсель Замалетдинов һәм беренче урын ала. Радик икенче урын. Өченче урында Заббаров Рамис.